Шаян ТВ каналында Акыл батыл тапшыруы. Исәнмесез, малайлар һәм кызлар. Исәнмесез. Бүген безнең тапшыруда Ләйсән һәм Ранил катнаша. Әйдәгез әле үзләре белән танышыйк. Сүзне Ләйсәнгә бирәбез. Мин Гаязова Ләйсән Рушан кызы. Мәктәптә яхшы укыйм. Математика, татар һәм рус телен яратып үзләштерәм. Татар теле олимпиадаларында катнашам. Мәктәптә яратып бетермәгән дәресләрем дә бар. Мәсәлән, инглиз теле. Музыка белән дә шөгыльләнәм. Э, виолончель дәресләренә йөрим. Җырларга һәм биергә яратам. Виолончельдә нинди әсәрләр уйныйсың? Классик әсәрләр. Димәк, син классиканы яратасың. Ярый, синең белән таныштык. Рамил исемле егетебез безнең ниндиерәк укучы, нинди егет икән? Мин Гыйләҗев Ранил Рафил улы. Мәктәптә математика һәм татар телен яратам. Тагын мин музыка белән кызыксынам, музыка мәктәбенә укырга йөрим. Уңышларым да бар. Муса Җәлил исемендәге конференциясендә гран-прига лаек булдым. Сезнең белән таныштык. Мин сезгә бүген сораулар әзерләдем. Сездән җаваплар көтәм. Уенны башлыйбызмы? Башлыйбыз. Хәерле сәгатьтә. Беренче турга аяк атлыйбыз, кагыйдәләр белән таныштырам. Бу турда катнашучыларга барлыгы өч сорау бирелә. Һәр сорауга җавап варианты тәкъдим ителә. Сез исә әлеге вариантлар арасыннан дөресен сайлап алырга тиеш буласыз. Җавапларыгызны үзегез үк бәялисез. Моның өчен сезгә нольдан алып 10 баллга кадәр сайлау мөмкинлеге була. Җавап дөрес булган очракта, балл катнашучы файдасына күчә. Дөрес булмаса, балл алына. Барысын аңладыгызмы? Әйе. Беренче турның беренче соравын укыйм. Дөрес сөйләү, әйтелеш нормалары һәм кагыйдәләр җыелмасы ничек атала? Ләйсән, синнән башларбыз. Син бу сорауга җавабыңны ничә балл белән бәялисең? 6 балл белән бәялим. Ярый, кабул иттем. Ранил, син ничә балл куярга уйлыйсың? Мин 7 балл дип уйлыйм. Кабул иттем. Ә хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Орфоэпия, пунктуация, морфология, орфография, грамматика. Ләйсән, синең җавабың нинди? Мин орфоэпия дип уйлыйм. Ярый, җавабыңны кабул иттем. Ранил ничек уйлый? Мин дә орфоэпия дип уйлыйм. Димәк, орфоэпия дөрес сөйләү, әйтелеш нормалары һәм кагыйдәләр җыелмасы. Шулай дип уйлыйсызмы? Әйе. Әйе. Бик дөрес, бу чыннан да орфоэпия. Дәвам итәбез. Тәкъдим ителгән географик объектлардан кайсысы чүл булып санала? Бу юлы беренче булып Ранил җавап бирәчәк. Син ничә балл бирергә әзерсең? 7 балл. Кабул иттем. Ләйсән, синнән сорыйм. Мин 8 балл. Син 8 балл бирәсең безнең. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Тәкъдим ителгән географик объектлардан кайсысы чүл? Гренландия, Сахара, Беринг, Крит, Онега, Урал. Җавап вариантлары тәкъдим ителде. Хәзер Ранилдән җавап көтәбез. Ранил, ничек уйлыйсың? Мин Сахара чүл дип уйлыйм. Җавабын кабул иттем. Дөресме, юкмы икәнен бераздан белербез. Ә хәзер Ләйсәннең җавабын тыңлыйбыз. Мин Ранил белән килешәм. Мин Сахараны чүл дип уйлыйм. Һәм сез икегез дә дөрес уйлыйсыз, балл үзегезгә була. Афәрин, географияне яхшы беләсез икән. Ә менә музыка өлкәсендәге сорауларга ничек җавап бирерсез, хәзер белербез. Ләкин аңарчы сезгә шәхси соравым бар. Нинди музыка тыңларга яратасыз? Мин музыка тыңларга яратам, конференцияләрдә сарман көен җырлыйм. Бик яхшы, димәк, син татар халык җырларын яратасың. Әйе. Ярар, әле сен нинди музыка тыңларга ярата? Мин современный татар җырларын яратам. Мәсәлән, Гүзәл Уразова җырларын. Эстраданы яратасың. Аңлавыгызча, өченче соравыбыз музыка темасына кагыла. Өченче сорауны укыйм. Тәкъдим ителгән музыка уен коралларының кайсы тынлы? Ләйсән, беренче булып син җавап бирәчәксең. Ничә балл бирергә әзер? 9 балл бирергә әзер. Син музыкант булгач инде бу сорауга җавапны төгәл беләм дип уйлыйсың. Яхшы. Ранил, син ничә балл белән бәялисең? Мин ул балл белән бәялим. Син дә югары балл бирәсең. Яхшы, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Гөслә, мандолина, флейта, аккордеон, скрипка, думбра. Тәкъдим ителгән музыка уен коралларының кайсысы тынлы? Ләйсән, синнән җавап көтәм. Минемчә, флейта тынлы инструмент. Тынлы музыка уен коралы дип уйлыйсың. Хәзер белербез, аңарчы Ранилнең җавабын тыңлыйбыз. Мин дә Ләйсән кебек флейта дип уйлыйм. Димәк, башкалары сезнеңчә тынлы музыка уен коралларына керми. Әйе. Яхшы, һәм сез бик дөрес җавап бирдегез. Флейта тынлы музыка уен коралы. Беренче турга нәтиҗә ясар вакыт җитте. Ләйсән әлегә 23, ә Рамил әлегә 24 балл туплады. Мин сезгә уңышлар телим, икенче турга күчәбез. Икенче турны башлыйбыз. Ләйсән, Ранил, киләчәктә нинди һөнәр үзләштерергә уйлыйсыз? Мин табиб булырга телим, э, кешеләрне дәваларга телим. Ярар, бик яхшы, без сиңа уңышлар телибез. Ә Ранил безнең киләчәктә кем булырга тели? Минем җырчы буласым килә, чөнки мин бик әйбәт җырлыйм. Безгә җырлап күрсәтәсеңме соң? Соңрак. Соңрак. Ярый, тапшыру азагында без синнән җыр көтеп калабыз. Сөйләштекме? Сөйләштек. Егет сүземе? Егет сүземе. Ярый. Ә хәзер әйдәгез икенче турны башлыйбыз. Бу турда сез җавапларны дөрес тәртиптә урнаштырырга тиеш буласыз. Җавапларыгызны шулай ук үзегез бәялисез. Кагыйдәне аңладыгыз? Димәк, биремне укыйм. Җиләк-җимешләрне зурлыгы буенча кечкенәсеннән зурысына таба урнаштырыгыз. Димәк, без беренче кечкенә җиләк-җимешне куябыз, иң соңгы итеп зурысын. Бу сорауга, бу биремне беренче булып Ранил үтәячәк. Шуңа күрә Ранил, ничә балл бирергә әзер? Мин 6 балл бирергә әзер. Кабул иттем. Ләйсән, ничә балл уйнатабыз синең белән? Мин 7 балл бирергә әзер. Уйлыйсың. 7 балл бирәсең. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Мандарин, чия, грейпфрут, абрикос, груша, карбыз. Ранил, җавап бирергә әзерме? Әйе, әзер. Тыңлыйбыз сине. Беренче чия, икенче абрикос, өченче мандарин, дүртенче грейпфрут һәм бишенче карбыз. Ранилнең җавабын кабул иттек. Ләйсәнне тыңлыйбыз. Минемчә, баштан чия, аннары абрикос, аннары мандарин, аннары груша, грейпфрут һәм карбыз дип уйлыйм. Ләйсән бу биремне дөрес башкарып чыкты, шуңа күрә 7 балл аның үзенә була. Ә менә Ранил ялгышты, шуның өчен 6-ны гомуми исәптән алырга кирәк була инде. Кызганыч, кәефне төшермә. Әле безнең 2 тур дәвам итәчәк, 2 турыбыз алда. Шуңа күрә уйныйбызмы? Уйныйбыз. Дәвам итәбез. Уңышлар сезгә. Өченче турга күчәбез. Өченче тур беренче тур белән охшаш. Ләкин биредә артык дөрес булмаган җавап вариантын сайларга кирәк. Җавапларыгызны шулай ук үзегез балл куясыз. Уенның тәртибен беләсез. Башлыйбызмы? Башлыйбыз. Беренче сорауны укыйм. Казан мәчетләре. Ләйсән, бу сорауга ничә балл бирергә уйлыйсың? 7 балл бирергә уйлыйм. Син 7 санын бик яратасың ахрысы. Юк, просто 7-не. Ярар. 7 балл уйнатабыз. Ранил, ничек уйлыйсың? 9 балл. 9. Синең тизрәк куып җитәсең килә. Әйе. Хәзер без сиңа уңышлар телибез һәм җавап вариантларын тәкъдим итәм. Мәчет исемнәре. Әҗем мәчете, Нурулла мәчете, Кабан арты мәчете, Ләлә Тюльпан мәчете, Казан Нуры мәчете, Мәрҗани мәчете. Сорауны кабатлыйм. Казан мәчетләре. Ләйсән, синең җавабың? Ләлә Тюльпан мәчете ул Казан мәчете түгел. Казан мәчете түгелмени? Ләлә Тюльпан. Кабул иттем. Ранил ничек уйлый икән? Мин дә Ләйсән кебек уйлыйм. Димәк? Димәк, Ләлә Тюльпан мәчете Казанда түгел. Ә кайда урнашкан соң? Кем әйтә ала? Ул Уфада. Уфада, Димәк, бу Башкортстанда. Башкортстанда. Һәм сез бик дөрес уйлыйсыз. Ләлә Тюльпан мәчете чыннан да Уфада урнашкан. Бик дөрес сайладыгыз. Дәвам итәбез. Киләсе сорау география өлкәсеннән. География фәне белән дуслык ничек? Әйбәт. Әйе. Дус. Дус. Яхшы. Хәзер белербез. Табигый зоналар. Ранил, беренче булып син җавап бирәчәксең. Ничә балл куясың? 9 балл куям. Тәки куып җитәм дисең бит. Әйе. Ләйсән, ничә балл бирәсең? Мин 8 балл куям. Ләйсән бит калышмый, Ранил. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Тайга, тундра, катнаш урманнар, чүл, дала, субэкваториаль. Ранил, ничек уйлыйсың? Табигый зоналар. Субэкваториаль ул табигый зоналарга керми дип уйлыйм. Хәзер белербез. Ләйсән, ничек уйлый? Мин дә Ранил белән килешәм. Ранил әйткәнгә шулай дип әйтәсең син? Юк. Үзең беләсең. Әйе. Субэкваториаль ул нәрсә соң? Ул э, климат Климат поясы. Климат поясы дип уйлыйсыз. Сезнең белән һич бәхәсләшә алмыйм, бу чыннан да шулай. Субэкваториаль ул климат поясы була. География фәненнән сезгә бишле куярга була. Дәвам итәбез, өченче сорауга күчәбез. Хәзер үзегезне урманда дип хис итегез һәм кәрҗинегезгә җыясы ашарга яраклы гөмбәләрне җыябыз, яме? Ашарга яраклы гөмбәләр. Соравыбыз шулай яңгырый. Ә, Бу сорауга беренче булып Ләйсән җавап бирәчәк. Ничә балл бирергә уйлыйсың? Мин 6 балл бирергә уйлыйм. 6 балл. Ә, Рамил? 7 балл дип уйлыйм. Ярый, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Ак гөмбә, шампиньон, әтәч гөмбәсе, чебен гөмбәсе, каен гөмбәсе, җирән гөмбә. Ләйсән, җавап бирергә әзерме? Җирән гөмбә. Мин җирән гөмбә, гөмбәне алмас идем, чөнки ул агулы гөмбә. Яхшы. Димәк, син кәрҗиненә җирән гөмбәне алып аттың. Ә Рамил безнең ничек уйлый икән? Мин чебен гөмбәсен алмас идем, чөнки ул агулы дип уйлыйм. Ә бит э, Ләйсән җирән гөмбәне агулы диде. Мин чебен гөмбәсе ул э, Агулырак дип уйлыйсың. авыррак дип уйлыйм. Әйе. Ярый. Ак гөмбә, шампиньон, әтәч гөмбәсе, каен гөмбәсе һәм җирән гөмбә ашарга яраклы гөмбәләр. Кәрзиненнән бер үк тотып атманы, бик тәмле гөмбәләр. Ә менә чебен гөмбәсе чынлап та агулы гөмбә. Димәк, уен кызганнан кыза, Ләйсән Рамил үз белемнәрен сынавын дәвам итә. Ләкин кем өстен чыгасын, киләсе турдан соң белербез. Акыл батыр тапшыруының дүртенче турына күчәбез. Дүртенче турга керәбез, соңгы тур. Бу турда һәр кайсыгызга 10 сорау әзерләнгән. Сорау яңгырауга тиз арада җавап бирергә кирәк. Җавапны белмисез икән, алга таба яки белмим дип әйтергә кирәк. Һәр дөрес җавап өчен бер балл исәбегезгә өстәлә. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Ранил, уенны синең белән башлыйбыз. Ранил, дулкынланасыңмы? Әйе, дулкынланам. Әйдә, дулкынлануны артта калдырабыз да уенны башлыйбыз. Миннән сораулар, синнән җавап, озак уйлап тормыйбыз. Килештекме? Килештек. Беренче сорауны укыйм. Нуленче меридианның башкача атамасы. Экватор. Дөрес түгел. Шәһәр белән идарә итүче кала башлыгы. Белмим. Дәвам итәбез. 14-тән 5-не алгач җавап ничә була? 14 минус 5. 9. Дөрес. Бөтен яклары да тигез дүрт почмак ничек атала? Квадрат. Дөрес. Кайсы йорт кошын шартлы рәвештә будильник дип атап була? Тукран. Урман кайсы ел фасылында алтын төскә керә? Көз. Дөрес. Бер минутның яртысы ничә секунд була? 30 секунд. Дөрес. Дус сүзенең антонимын атагыз. Враг. Дошман. Дөрес. Светофорның кайсы төсе хәрәкәт итүне тыя? Кызыл төсе. Дөньяның иң зур утравы. Антарктик. Ай, Бер, ике, а, Гренландия. Дөрес. Афәрин. Хәзер без Ләйсән белән дәвам итәрбез. Ләйсән, уенны синең белән дәвам итәбез. Миннән сораулар, синнән җавап. Дулкынланасыңмы? Бераз әйе. Оныттык дулкынлануны, ишек артында калдырдык. Хәзер сорауларны игътибар белән тыңла, озак уйлап тормыйбыз, җавап бирәбез. Киттек. Җир шарының иң көнбатыш һәм иң көнчыгыш нокталары бармы? Юк. Дөрес. Корабль белән идарә итүчене кем дип атыйлар? Белмим. Бишкә җидене кушкач, җавап ничә була? 5 плюс 7. 12. Дөрес. Тапкырлау гамәлен чишү нәтиҗәсендә килеп чыккан сан. 1, 2, 3. Тапкырлау гамәлен чишү нәтиҗәсендә килеп чыккан сан. Тапкырлау. Дөрес түгел. Галәмгә очып, тәүге тапкыр исән-сау әйләнеп кайткан йорт хайваны. Белмим. Агачлар кайсы ел фасылында яфрак яра? Көз. 2 минутта ничә секунд бар? 120. Дөрес. Тынычлык сүзенең антонимын атагыз. 1, 2, 3. Дәвам итәбез. Юллар кисешкән урын ничек атала? Чат. Дөрес. Иң көньяктагы материк. Антарктида. Дөрес. Җавапларын кабул иттем. Рәхмәт уен өчен. Дүрт турга нәтиҗә ясап шуны әйтергә була, Ләйсән дә, Ранил дә бик кызыксынучан укучылар икән. Алар бөтен фәннәрне дә яхшы белә. Ләкин э, нәтиҗәләргә тукталсак, Ранилнең әз генә баллары күбрәк булды, 50-гә 44 исәбе белән без бүгенге уенны тәмамлыйбыз. Сез уеннан канәгатьме? Әйе. Әйе, канәгать. Бер-берегезгә әйтер сүзләрегез бармы? Юк. Ярар. А, тагын киләсезме безгә катнашырга? Әйе. Әйе. Без сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз. Пока. Миңа уен бик ошады. Сораулар бик кыен кыенрак. Кайбер сораулар кыенрак, кайберләре җиңелрәк булды. Кайсы сорау сиңа кыен булды аеруча да? Минем өчен гөмбә буенча, чөнки мин гөмбәләрне бик белмим. Менә хәзер инде, димәк, сиңа сәбәп булды гөмбәләрне дә өйрәнергә. Әйе. Бергә урманга барырбыз, яме? Ярар. Бу тапшыру миңа бик ошады. Сораулар кызык булды, әйбәт булды сораулар. Бик зур рәхмәт. Бүгенге уеннан соң турнир таблицасы әллә ни үзгәрмәде. Киләсе атнада яңа катнашучыларның нәтиҗәләре үзгәреш кертә алырмы? Монысын инде киләсе чыгарылышларда белербез.